Hayırlı kün okuşular. Бүгінгі дәрісіміздің темасы берілмелер базасы белән идарә итү системасы нәрсә ул? Компьютерның эше белән программалар идарә иткән кебек, берілмелер базасы да махсус программалар белән тәэмин ителергә тиеш. Берілмелер базасы белән эшләү билгеләнгән программалар белән тәэмин ителеш берілмелер базасы белән идарә итү системасы BIS дип атала. Берілмелернең реляцион базалары белән эшләүче системалар реляцион берілмелер базасы белән идарә итү системасы дип атала. Реляцион базалары белән эшләүче системалар реляцион берілмелер базасы белән идарә итү системасы ярдәмендә бер таблицадан шулай үзара бәйләнешле күп таблицалардан да торган берілмелер базасы белән дә эшләргә мөмкин. Биредә сүз таблицалы берілмелер базасы турында гына барыр. Базалар белән эшләүче системалар реляцион берілмелер базасы белән идарә итү системасы сезгә таблицалар төзергә һәм аларны магнитлы дискларда сакларга ярдәм итәр. Һәр файлның үз исеме булырга тиеш. Үзегез төзегән таблицаны саклаучы файлга исемне дә үзегез бирәсез. Әгәр дә инде әзер база, мәсәлән, укытучы дәрес әзерләгән белән эшләргә телисез икән, ул вакытта файлның исемен, аның кайсы дискта һәм каталогта сакланганлыгын белергә тиешсез. Бу исә ачу командасы ярдәмендә эшләнә. Беренче искәрмәне әйтеп китим. Китапта реал базалары белән эшләүче системалар реляцион берілмелер базасы белән идарә итү системасы белән эшләү тасвирланмаячак. Чөнки алар бик күп. Өстәвенә яңадан яңалары барлыкка килеп тора. Төрле базалары белән эшләүче системалар реляцион берілмелер базасы белән идарә итү системасының интерфейс командалары төрле. Кагыйдә буларак, аларда инглиз терминнары кулланыла. Алга таба рус телендәге командаларны аңлый торган бер кадәр шартлы реляцион базалары белән эшләүче системалар реляцион берілмелер базасы белән идарә итү системасы белән эш итәрбез. Ләкин бу система реал BIS-ларда булган төп үзекләргә дә ия. Компьютерлар классында төрле биремнәрне башкарганда сезгә шартлы BIS-тан реал система теленә күчү өчен тәрҗемәче ролен үтәргә туры киләчәк. Без шартлы BIS белән башкарылачак эшне командалы идарә итү режимында карарбыз. Система экран аша кулланучыга чакыру чыгара. Мондый чакыру нокта белән бирелсен. Ноктадан соң файдаланучы шунда ук клавиатура аша команда кертергә тиеш. Файлны ачу командасы мондый форматта була. Экранда күрә аласыз. Мәсәлән, table dbf исемле файл мондый команда белән ачылыр. Открыть table dbf. Икенче искәрмәгә күз салыйк. Биредә һәм алга табада команда форматларын сурәтләгәндә пошмаклы җәяләр кулланылачак. Пошмаклы җәяләр эчендәге язу команданың шуңа туры килгән элементының мәгънәсен күрсәтә. Аңа кайбер сүзен кушып укырга да ярый. Мәсәлән, файлның исеме дигәнне файлның кайбер исеме дип укырга кирәк. Файлны ачканнан соң таблица белән эшләргә мөмкинлек туа. Мондый таблица белән түбәндәге гамәлләрне башкарырга мөмкин. Яңа язмалар өстәү, кирәге беткән язмаларны сертү, кырлар эчендәгеләрен үзгәртү, таблицаның структурасын үзгәртү, кырларны сертү я өстәү, нинди дә булса принцип буенча юлларны сортларга айыру, белешмәләр, ягъни сорауларга җаваплар алу. Берілмелер базасының төп максаты белешмә мәгълүматлар бирү. Күпчелек очракларда белешмә берілмелер базасынан сайлап алынган, кулланучыны кызыксындырган шул берілмелер таблицасы инде ул. Ул шулай юллардан һәм баганалардан тора, һәм аны башлангыч таблица өлешләренең кисеп алынуы һәм ябыштырылуы нәтиҗәсе итеп карарга мөмкин. Базасы белән идарә итү системасының гамәлен таблица язылган кагаз бите, кайчы һәм җилем ярдәмендә имитацияләп була. Белешмә алу максаты белән берілмелер базасыннан мәгълүмат сайлау өчен сорау командасының форматы түбәндәгечә булыр. Выбрать чыгарыласы кырларның исемлеге для сайлау шарты.
Команданың башкарылу нәтиҗәсе таблица рәвешендә экранга чыгарыла. Әгәр барлык юлларны һәм баганаларны да алырга кирәк икән, ул вакытта команда мондый рәвештә бирелер. Выбрать барысы, выбрать все. Барысы сүзе таблицаның барлык кырларының да чыгарырга дигәнне аңлата. Әгәр сайлауның шарты куелмаса, ул вакытта барлык язмалар да чыгарыла. Берничә кырны гына карау кирәк булганда, сайлау командасының файдаланырга кирәк. Мәсәлән, барлык китапларның авторлары һәм исемнәре генә язылган исемлекне алу өчен команда булай булырга тиеш. Выбрать автор исем. Бу команданы бирелмәләр базасы белән идарә итү системасы булай башкара. Өй китапханәсе таблицасындагы автор һәм исеме кырларына туры килүче 2 багана киселә. Аннары алар шул тәртиптә ябыштырыла. Нәтиҗәдә мондый таблица барлыкка килә. Экранда күрә аласыз. Шуның белән укучылар, безнең темабызның теория өлеше тәмам.